Безнең ерак бабайлар матур яши белгәннәр. Тимер чукып, күн эшкәрткән, сахтиян читек кигәннәр. Килгән шундый заманнар, чабатага күчкәннәр. Яши карты авылларда шуны киеп үскәннәр. Оста куллы ир-егетләр үргән аны юкәдән. Кышта, язда, көз көнендә күтәртмәгә күтәргән. Чабата да булдымы дип теләмибез хурларга. Ниятләдек чабатаны мактарга без җырларда. Нинди генә заманда да ярап куя һаманда. Чабата киеп дибез, читекләр булмаганда. Кидем чабата, мин дә кидем чабата. Чабата бию кинә сикре бик лабаса. Татар түрә булса диләр түрнәле чабата. Түрәләргә бик әйбәт ул, намусын югалтмаска. Хәзер инде чабатаны шын күннән дә үрәләр. Булай булгач чабатаны түрәләр дә киярләр. Күтәртмәле чабатаның биюен генә кара. Әйтерсеңлә тык-тык басып, аяр ат китеп бара. Чабатаны егетләр дә кызлар да кия ала. Күтәртмәле чабатаны киеп син биеп кара.